Минем өчен бу әсәр очраклы түгел дип әйтер идем. Беренчедән, минем өчен кадерле автор үзе, Мансур Гыйләҗев. Ул ничектер менә шулай килеп чыкты. Соңгы премьерам минем Аяз Гыйләҗев әсәре буенча эшләнгән иде. Әтәч менгән читәнгә, менә монысы Мансур Гыйләҗевнең. Ни өчен минем өчен кадерле бу автор? Чөнки менә минем беренче, иң беренче диплом спектаклем, Бичура спектакле шул автор белән бәйле. Ат диләр сиңа! Ирме син, юкмы? Мин бит синең әти-әниеңне үтергән кеше, әйдә! Мине үтерсәң, барыбер тә җиңелрәк кенә булачак. Саташа бит инде ул, Тамерлан абый, авыру. Синең исемең Тамерлан. Әйдә, әйдә. Сиңа калгансың шул инде. Мин ул акчаларны кичә үк Мөслимнең операциясе өчен банкка күчердем. Исәнме сез, сез исәнме дигән мәгънәне без онытканбыз. Ә Мансур аның каядыр тарихына кереп, шул сүзне ничектер казып чыгарды менә бу дөньяга яңартырга теләде дип әйтер идем. Һәм без менә анда ул сүзгә корылган мәгънәне каядыр Әлбәттә, сәхнә хәрәкәтләре белән, сәхнәдәге уен белән ул мәсьәләне күтәрмәкче булабыз дип әйтер идем. Безнең бабаларыбыз гомер буе куркып яшәгәннәр. Ачлыктан, сугыштан, төрмәдән курыкканнар. Пожар чыгудан котлары очкан. Иман яздырудан, чукындырудан курыкканнар. Һәм, әлбәттә, артистларга рәхмәт, чөнки режиссер бер үзе бер нәрсә эшли алмас иде. Ләкин менә артистлар ярдәме белән, минемчә, без аңа ниндидер тормыш өрергә тырышабыз.